Минем уйлавымча, татарларның аларның нидер бүтән төрле дөньяга карашы, гел икенче төрле. Миңа Камал театры ошый, чөнки мин үзем советский архитектураны яратам. Мин архитектор-реставратор буларак, миңа иске татар бистәсендә ошый. Безнең татар милләтенең традицияларынан да күрергә була. Ләкин ул йортларны төзегәндә материалларда күбесенчә пластик кулланылган иде. Шунсы гына мине әзгенә борчый. Совет чорыннан соң беренче салынган биналар арасында миңа иң ошаганы ул Казандыр. Чөнки аның детальләре, орнаментлары безнең татар милләтенә хас. Шулай ук миңа әкият ошый. Ул әкият кешеләргә, туристларга бик матур дип күренә. Ләкин аның конструкциясе ягыннан дөрес төзелмәгән. Анда кайбер хаталар бар, шуңа күрә аның эченә кергәч, әзгенә үзеңне югалта башлыйсың. Безнең татар архитекторлары мәчетләренә әйбәт салалар. Минем өчен ул Мәрҗани мәчете, Зәңгәр мәчет һәм безнең Кылшариф мәчете әлбәттә. Мәсәлән, мин өйгә кайтам икән кунакка, русча сөйләшә башлыйм икән, әти мине тыя, татарча сөйләште. Менә инде хәзер туган балалар әкрен генә үзләренең шул татар телен оныта башлыйлар. Алар нигәдер оныта да түгел, белмиләр алар аны. Мин үзем оптимист, ләкин тел мәсьәләсендә кайчагында күбесенчә пессимист булырга туры килә. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.